Хәерле кич. Бүген апрельнең 9-ы Казанда кар калмады диярлек, әмма Оренбург өлкәсен су баса. Бу яздан тагын ниләр көтәргә? Кунакларыбыз белән студияда фикер алышырбыз бүген. Исәнмесез, хәерле кич, кадерле кунаклар. Шуннан да менә бу яздан ни көтәргә дигән сорауга, беренче сорауга җавапны ишетәсе килә. Безнең студияда бердән-бер папага килгән кунагыбыздан авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты, хөрмәтле Харис әфәнде, сездән. Харис әфәнде, сез ни диярсез? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә әлхәмдүлилләх, бүген Уразаның соңгы көне булды. Иртәгә Гаит бәйрәме. Шушы көннән мин барлык мөэмин мөселман кардәшләребезне шушы бәйрәм белән котлыйм. Киләчәктә дә шулай итеп матур итеп, исламда, ислам динен куәтләүчеләр булып яшәргә насип етсен. Тоткан уразаларыбызны Раббым Аллаһ кабул ит. Амин. Язга килгәндә быел бигрәк тә матур килде дип әйтергә кирәк, чөнки көзеннән җир катмады. Менә бит инде карыйбыз, җирнең каткан өлеше булды 15-20 сантиметр. Аннары шул каткан җир туфракка кар яуды. Әлбәттә кар күп булды. Минем үзем өйдә дә 2 метрдан артык булды кар. Алма агачлары сындырды. Менә хәзерге бүген көндә яз җиткәч, әлбәттә менә туң була. Без инде менә авыл хуҗалыгында эшләгәч, элеккеге совхозда эшләгән вакытта хәтерлим, язгы чәчүгә чыкканда әле җирдә туң бетмәгән була. Менә бүген әле язгы чәчүгә керешмәдек. Әлбәттә була инде үзем культураларын тукландыру, ләкин шуңа да карамастан туң юк. Туң бетте. Бу яхшымы, начармы? Бу яхшы бу. Чөнки куркыткан кар иң беренче кая туфракка сеңә. Менә бит агрономический норма бар. Метровой слойда, 1 метрлы слойда 160 мм әгәр дә дым була икән, ул инде оптимальный саналар, ягъни яхшы. Менә быел куркыткан кар эреп барсы да шушы җиргә сеңде. Әлхәмдүлилләх, монсы яхшы хәбәр. Без менә уфтанган идек кар күп яуганда, нишләрбез дип. Ә менә табигать бөтен нәрсәне кили икән. Табигать менә шулай булды. Быел бик матур булды. Авыл хуҗалыгындагы яшәгән кешегә һәм эшләгән кешегә бүген быелгы яз бик матур. Чөнки дым булгач, әле пока иртә түгел, инде кар буенча куркып соңга килер дигән идек. Әлбәттә инде ул анардан куркырга кирәк түгел, әзер булырга кирәк. Шуңа күрә мин әсәгән әйтергә телим, Аллага шөкер әйтергә кирәк. Яз матур килде, матур килә. Куркыныч ташулар да булмаячак. Чөнки кар бит инде хәзер сеңеп беткәч, анда калган кар гына әллә ни без инде яшәгәндә дә ташулар булды. Ләкин куркыныч халыкка, ой, менә шул кадәр куркыныч дип әйтергә ярамый. Әзерләргә кирәк, һәрбер кешенең хуҗалыгы бар. Өендә әзерлек алып барга кирәк, атмосфераларны чистартырга. Бакчага килгәндә инде менә хәзер сынган алмагачларны срочным образом әйтергә кирәк. Аларны кисергә кирәк, һәм яраларын. Бакча эшләренә әле соңрак әйләнеп кайтыр. Без менә ташу дигәннән Эльвира чыннан да базарга сутышты бит инде. Тагын нинди борчулары белән мөрәҗәгать итәләр сезгә халык? Бу язгы ташулар бер яктан бик матур, күңелле күренеш инде. Күп кеше аны карарга махсус килә, фотоларга төшерәләр. Ә менә кем өчендер зыян да салырга мөмкин. Һәм менә безгә зыян күреп мөрәҗәгать итү укучыларыбыз бар. Һәм нәрсә әйтәсем килә, табигатькә ышанып булмый, шуңа һәр вакытта да әзер торырга кирәк. Менә мәсәлән, без гадәттә Әлки районының Түбән Камка дигән авыл баралар, шул авыл белән элемтәдә торабыз, инде аларны елда су баса иде. Быел да менә 30 метр озынлыктагы юллары су астында калган, һәм халыкны алар көймә белән йөртәләр. Менә алар ничек кенә булмасын, бу хәлләрне үзләре кичергәч, ел саен әзерләнәләр. Алар йортларын иминиятләштерәләр. Алар пакетка әзерләп куялар бөтен документларын, тауык чебешләргә, анда бозауларга чормада урын әзерлиләр, техниканы тауның бигрәк урынына менгезеп куялар. Кыскасы алар моны үзләре белә һәм шуңа күрә әзер торалар. Һәм тагын менә быел язгы ташуның корбаны да булды бит инде. Шунысы аяныч бер Бөгелмәдә Подгорный бистәсендә 10 яшьлек бала боз астына китте, уйнап йөргән җирдән. Һәм менә шундый әйтәләр бит, язгы боз ясты калынлыгы булса да ышанма диләр. Шуңа күрә менә шундый саклык чараларында күрәсе иде һәм әтиәниләрдә игътибарлырак булсын иде дип әйтәсем килә инде. Менә бу урында сорауны гадәттән тыш хәлләр министрлыгына да юллыйсы килә. Чыннан да су басу куркынышы бүгенге көндә Татарстанда бармы? Чөнки бүгенге көндә халык шоманга батты, Оренбург өлкәсе инде бүгенге көндә бик куркыныч хәлдә, анда бик күп милләттәшләребез яши безнең. Татарстанга бу хәл яныймы һәм Оренбург өлкәсенең бит очрагы ул карның явы белән билгеләнмәйме? Ул дамба китү белән, менә бездә шушы кар белән һәм башка факторлар белән су баса торган районнар бүген нигә әзер булырга тиеш?
Бүгінгі күнде біздің белгілі бит мен аңдамаш кіші иптеш айтып кетті. Біздің белгілі райондар бар, су баса тұрған, олар үшінке әзірленіп тұралар, уже біліп тұрады, ол су баса екен ел сайын. Шул оққа айтып бұрындық ауыл енді, Қайбеш районда, олар үшінке Свияғы бойында тұралар. Олардың ел сайын су баса, олар енді әзірленіп тұралар. Ол неге? Ол ұзыр суға келуіне һәм бүтән районнарда инде карап торалар. Менә то, что кешеләрнең базарына су төшү, ансы да булды инде, булгалады, потому что чөнки тоже абый әйтмешли, быел тун юк. Тун булмагач бөтен булган җибгән карабыз җиргә сеңеп барды, шул җир астыннан килеп чыкты ул су. Истән төшмәде ул, астан чыкты ул, җир астыннан чыкты ул су. Ансы әйтеп китәргә кирәк. Но бүгенге көндә без әзер барыбер бу зур суга әйтик шушы паводок нигенә без әзер. Безнең техникабыз да әзер, лодкаларыбыз да әзер. Бөтен техниканы без карап куйдык инде февраль айында. Без аңа әзерләнеп тордык, чөнки кар катламы зур иде, күп иде. Кар күп иде, куркытып торды, чөнки язның киләсе икән без әзерләнеп тордык инде аңа. Но хәзерге бүгенге көндә әйтеп китәсе килә, менә шушы атналарда Сибир районнарына кайтып килдек, Күкмарай районнарына, Арча районнарына кайтып килдек. Ул якларда уже басулар инде чистарган, инде сукаланган җирләр уже күренә, инде кар катламы бик күп азайды. Бер атнашында айырмасы бик күп китте карның. Кар сеңеп барды. Бик хәзергә әйтеп китәсе килә, бүгенге көндә 22 апрельдән инде карарга кул куелган, пожароопасный периодка кертелә. 22 апрельдән уже. Без узып киттек, юл кырыйларын һәм басулар кырыйларына җиргән вакытта ширәм, кипкән ширәм. Хәзерге безнең иң куркына торган куркыныч әйберсе кипкән ширәмдә чыктымыни? Ут чыгу, чөнки хәзерге вакытта җил күтәреләчәк, барыбер яз көне җил көчле була ул. Һәм шушы янгын чыгып китеп, утны алып китү мөмкин авылларга таба. Күп кенә бит күреп торасыз, күп кенә җирләр, кайсы бер җирләр чәчелмичә калган, кайсы бер җирләрдә убыркыны я уздырганнар, я җыеп тормаган, ничек, я ширәм биеклеге. Инде хәзер бүгенге көндә судан түгел, уттан уже сакларга кирәк. Менә бу аянычлы очракларга ничек юлыкмаска, моның турында да соңрак сөйләшербез. Шуннан да апрель җылы килде дип әйтәбез. Алга таба фаразлар нинди булды? Бу язны ничегрәк бәялисез метеоролог буларак, Айсылу? Метеоролог буларак, менә бер ай элек мен сезгә килгән идем, ул вакытта безнең әле апрельгә нормадан түбән фаразланган иде. Хәзер инде чынлап та безнең нормадан югары кызу апрель көтелә. Хәзерге көннәрдә дә без апрель ахырында күренә торган һава торышында хәзерге вакытта. Әмма ялларга бераз температура төшеп алачак. Менә мин график алып килгән идем. 20 градустан уртача тәүлек температурасының максималь температурасы 20 градустан югары булган көннәр графигы. Ул 1967 елдан 2023 елга кадәр. Һәр елны булмаса да безнең менә шушы 1967 елдан 2023 елга кадәр апрель айында 135 көндә булган температура 20 градустан югары. 2000 елдан 2023 елга кадәр ул булган 55 көн. Хәзер, ягъни 21 гасырда аның күренеше күбрәк арта димәк. Әйе, арта. Җылы көннәр арта. Җылы көннәрнең булуы, максималь температураның. Әмма әлегә максималь температураның апрельдә 30 градуска җиткәне юк. Бүген 24 градуска җитте. Карарбыз инде. Бу глобаль җылыну белән Бу глобаль җылыну белән дә аңлатыла, әмма глобаль җылыну дигәчтен без температураның югарыга күтәрелгәнен генә аңларга тиеш түгел. Ул безнең климатның менә асты өскә килүе, бездә күрелмәгән булмый торган күренешләрнең булуы. Менә безнең җәй көне былтыр 24 җәйдә июньдә булды, кырау төште. Бу инде менә шушы циркуляция дибез инде, һава йөришенең алмашынуы. Күчеш бара, чөнки менә көзен дә без гадәттә бит инде сентябрь, октябрьне инде әкренләп суыта башлауга ияләнгән идек, ләкин соңгы еллар тенденциясе октябрь җылы, хәтта ноябрьнең уртасына кадәр җылы һава торышы күзәтелә. Менә бу җылы апрель гомумән нәрсәгә тәэсир итә? Бу җылы апрельнең иң беренче плюсы ул авыл хуҗалыгына дип әйтеп
үтәр идем инде Харис абый әйтмешле. Һәм без иртәрәк башлый алабыз, без уңышны күбрәк ала алабыз, әмма инде без моның плюсларын үзебезгә ала белергә тиеш. Менә Дөрес итеп эшне куярга тиешбез моны. Әйе, без эшне дөрес куярга тиеш. Җәйнең нинди буласын, біз тагын кызу җәй булачак диләр. Әмма менә мин сезгә әйткәндем, бер ай элек кенә мин нормадан түбән апрель фаразлаган идегез. Салкын апрель булачак дигәндем. Шуңа күрә менә кызу җәй булачакмы? Менә блокирующий антициклоннар булачакмы? Ул булырга да мөмкин, ул булмаска да мөмкин. Шуңа күрә Каршы килдегез буга Харис абый. Монда бер әйбергә игътибар итәргә кирәк. Менә бу безнең үсемлекләрнең вегетация башлана тәүлекнең уртасында температура +5-тән югары булган чиракта. Бу нәрсә бирә, менә без хәзер 20-шәр температура, төнне суык түгел, шулай булгач вегетация башлана. Безнең авыл хуҗалыгын эшләүчеләргә нәрсәргә кирәк? Күп еллык үләннәрне һәм үзем культураларын тукландырып өлгерергә кирәк. Монсы бер. Икенчедән, бу әйбәттә яз көне иртәрәк чәчсәк, дымны эләктереп алсак, бу яхшы әйбер бу. Аллаһ Тәгалә безне жәлләде һәм безнең яклы. Менә тагын без ташу дигәндә тагын икенче мәсьәлә бар. Мин инде элеккегә Татарстан Республика мелиорацияның җитәкче буларак шуны әйтергә телим. Ташу вакытында буалар китми. Буалар китә, шуннан соң бер атна үткәч, халык тынычлангач, шуның өчен нәрсә кирәк? Карарга кирәк. Менә елгаларның иң беренче башында бер буа була, аннар өстәрәк тагын бер буа, тагын берничә буа була. Менә хәзер урман кырында, пока кар бар, менә шушы буаның bütün задвижкаларын, башкаларын көйләргә кирәк. Чөнки өстәге буа китсә, буларга Алып китә астагы. Алып китә. Шуның өчен өстне карап карарга кирәк. Урман буенда кар күбәле дип, шуны карарга кирәк, астагыларын карарга кирәк. Ягъни менә булган андагы эшләй торган кешеләргә хәзер пожарниклар кебек 24 сәгать на чеку надо быть. Менә шуны әйтергә телим. Инде язга килгәндә алай катастрофада ни дип әйтергә түгел, чөнки кояш нуры күп булган саен безгә яхшы фотосинтез күбрәк була, шикәр күбрәк була, углевод күбрәк чыга, һәм сыйфаты, ризыкларның сыйфаты, үсемлекнең сыйфаты яхшырак була. Менә бакчачылар бүген нинди эшләр башкарырга тиеш? Моны без рекламадан соң сөйләшербез, ашыкмагыз, күрешербез. Яз килә, безгә мәхәббәт килә дип җырлана популяр бер җырда. Мәхәббәт хисләре генә түгел, яз белән менә әйткәнебезчә инде нигъмәтләр, кайбер куркулар, борчулар һәм кышлар да килә кайта. Быел яз иртә килү белән кышлар да иртә кайттымы? Гомумән алганда менә бу кышларның графигы нәрсәгә бәйле? Алар нинди график буенча очып кайтып йөриләр безнең якларга? Әлбәттә, кышларда сизәләр климатта үзгәрешләр булган, климатта булган үзгәрешләрне алар да бездән алданрак белеп торалар. Без әле прогнозлар ясап кына торалар, алар инде әллә кайчан белеп торалар. Кайчан кайтырга, кайчан уяны кырырга, бөтенесе дә аларның уже инстинкт буенча аларны сизеп торалар. Быел, мәсәлән, без күзәтәбез шундый кызык әйберләр. Шул ук кышлар, алар бит күчмә кышлар, безгә кайталар, без белгәнчә инде беренче кара каргалар, аннан соң сыерчыкларны көтеп торабыз, ояларын өйләп, аннан соң тургайлар, именно әкренәп иң ахырында гына май 9 май бәйрәмнәренә кайтып җитә көрәшә һәм сандугачлар. Быел менә ул график 2 атнага, иң киме 2 атнага дип әйтәм, үзгәрде. Менә 1 апрельдә, 1 апрель менә 1 атнасы, апрельнең 1 атнасында булмаган хәлләрне күзәттек без. Мәсәлән, күп кенә шөлдиләр, кулик дип әйтәбез инде урысча дигәндә. Алар бит әле кар иреп биткәч кенә кайтып җитәләр. Ә җылы булгач, сез беләсез, юл кырыенда, шундый болыннарда, шундый ачыграк урыннарда чирәм ачыла, туфрак ачыла да, шунда менә алар тукланып яттылар. Аннан соң без күзәтәбез ак кышларны без беләбез инде, алар күренеп тора, очалыбыз аны күрәбез. Ак кышлар быел менә узган атнада Арча юлында без шулай машина белән барганда узып киттеләр, көтү белән ак кышлар. Алар үз норма буенча менә шул апрельнең урталарында гына безгә кайтып җитәләр. Шуңа күрә быел әйтәмиш, бөтен шул сезонда булган фенологик вакыйгалар, алар бөтенесе дә әкренәп шулар артыннан алданрак килеп җиттеләр. Бу яхшымы, яманмы? Тагын шул уктан бирәс килә. Яхшы дип әйтәбез инде кайсы яктан. Бер якта менә бит үзегез әйтәсез, яз килү белән без уянып китәбез, елмаеп китәбез,
Күңелләребез ачылып китә, шулай бит инде. Шуңа күрә без дә шулай бит сөенәбез. Менә бит сөенәбез. Апрель аенда яз килеп дип сөенеп торабыз. Аннан соң күп кышлар бит инде алар менә кайталар да берничә бераз гына торып торалар да, аннан соң якрый башлар. Менә бу чакта минем бер соравым бар иде. Менә безнең коллега МЧС-дан рөхсәт итсәгез, сезгә бер соравым бирим дигәнем. Менә күп еллар без бит инде беләбез, водохранилище дип әйтәбез инде, су тойлыкларында алар су җыелып тора. Менә сез әйтеп киткәнегез, элекке басуда ташу акканда дип инде. Менә без бит инде Куйбышев водохранилище булганда, безнең өстә бит инде ул водохранилищеләр берничәсе бар бит әле. Без аны әйтәбез регулируемый сток, аларга без обеспечиваем. Регулируемый сброс воды. Сброс. Менә ул чакта менә сезгә бер соравым. Анда ул ничек сез аны планлаштырасыз? Менә ул сброс булачак барбыр, шулай бит инде. Тегендәге карлар, алар бер кая китеп, алар битенсе шунда җыелып тора. Бер заман барбыр, аны җибәргә тиеш ул суны түбәнрәк. Шулай әкренәп аны сбросны ясыйлар инде түбән өлкәләргә кадәр. Быел ничек сез аны менә планлаштыралармы андый хәлне? Мин нәрсә дип сорыйм? Менә мин хәзер әйтеп кенә киттем. Кыргыйүрдәкләр бөтенсе менә хәзер әкренәп уяга утыра башладылар. Йомырка салып басуга утыралар. Аларны кузгалтырга ярамаяннар. Алар как только менә су җибәрсәләр, аларны бөтенсендә яркырыйннан су белән агызып җибәрәләр. Менә Бүгенге көндә әйтеп китәсем килә. Ул регулируемый сброс воды дигән нәрсә бар. Ул булырга тиеш, чөнки безнең бит водохранилище беренче ступенька. Ул карала суның җыелу буенча. Артыграк су күп җыела башлагач, сез дөрес әйтәсез, абый да әйтеп китте. Суны без сбрасывать итмәсәк, безнең дамбаны бәрә. Дамбаны бәрдеме, безнең килешә фаҗига нәкъ Оренбург өлкәсендә. Шуңа күрә без ул регулируемый сброс, ул регулируется, әйтеп китәргә кирәк, суның җыелганы күләменнән. Күбрәк җыелса күбрәк сбрасывать. Монда сорау күбрәк менә экологлар белән бер кадәр элемтә бармы дип сораулар килде буга. Чөнки кышлар иртәрәк кайтып, иртәрәк өйгә кардылар. Бу факторны, бу куркынычны исәпкә алалармы? Давайте без шушыннан барыйк. Яры без экология ягыннан карарбыз. Без имбреше хәтерлек ягыннан карыйк. Ике яманнан инде Ике яманнан безгә сайларга кирәк. Или без табигатьне саклап калабыз. Шушы кышларны, яларны, ниләрен. Или без безнең үзебезнең безопасностьны саклап калабыз. Кайсы аны без басарбыз икән бу үлчәүне. Әле бит тагын бер куркыныч бар. Менә хәзер алар кайттылар. Кинәт кенә суыклар башланса, менә тагын алар белән нәрсә була. Я булмаса алар аны сизәме шулай ук? Интуициялар. Сизәләр. Менә кайсы бер кышлар кайтып җиткәч, мәсәлән, керәшә, урысчасы стрижева әйтәсез, чёрный стриж. Керәшәләр кайтып җитсә май бәйрәмендә. Алар беләсез, сразу сиздерәләр кайтуларын. Без бит беләбез, июнь башында да кайсы вакытны суык та төшә, кинәт кенә шулай карлар да яуга. Шулай бит инде. Менә шул чакта алар җылы якларга бераз китеп күчеп торалар да берничә. Нигә? Алар ул вакытта йомыркалары салынган булса да, балалары шулай йокыга талып дип әйтеп булмый инде. Аны биозга биоз шикелле шулай гына сакланалар. Шулай гына. Но булай, конечно, кышларны без исә тотырга тиеш. Без аларның тәннәренең температурасы 42 градус тирәсе. Алар 30 градус суык булса да, алар туңмыйлар. Шуңа күрә алар туңа дип әйтергә дә монда артык. Менә тагын бер сорау, яз көнендә җимлек кую ни дәрәҗәдә кирәк һәм дөрес? Менә хәзер мәктәпләрдә дә әйтәләр бит инде җимлек ясагыз, элегез шуларны. Менә аларга кирәкме ул, юкмы? Ну, ул аерым бер сүз дип әйтергә инде, чөнки монда ничек әйтим инде, тәрбия яктан кирәк инде, бөтен әйбергә дә карарга кирәк. Ну, аны без бер аерым бер нитеп сөйләп алабыз. Аерым бер тема итеп алабыз. Аерым тема итеп. Мөмкин булса сезгә сорау, тагын әйләнеп кайтып без авыл хуҗалыгына. Бармы бер кадәр менә шушындый яздан чыгып, бертөкле культураларның кайсысы яхшырак уңыш бирәчәк, кайсыларына игътибар бирергә кирәк дигән ниндидер бер тенденция, фараз бәлки. Мондый очракта шуны әйтергә кирәк, без бит инде хәзер базар мөнәсәбәтендә эшлибез. Шулай булгач, культураны үстереп, сатып, каян күбрәк алабыз без. Акча әйтергә кирәк, менә шушы культураны күбрәк чәчелә бит инде. Ләкин монда севооборот дигән әйбер бар. Шуның өчен авыл хуҗалыгы эшләүче кешеләр беләләр. Быел шуны гына әйтергә кирәк, табигать шартлары безнең өчен нык уңай һәм нык кулай. Чөнки менә хәзер җылы һәм яңгыр явып тора. Ул бит инде кар да күп булды.
Кар да күп булды. Шуның өчен плюс бөтенесе күп. Авыл хуҗалыгында эшләүче кеше хәзер үзләре чамалый. Чөнки алар инде бер генә ел эшләмиләр. Менә тагын шулай әйтергә кирәк, менә бу яңгырның файдасы нәрсәкәй? Карны бик тиз иретә. Җирне матур итеп утырта һәм агачларны мунча кертә, чистарта, юындыра. Бу бит шатлык бит инде. Бакчага килгәндә мин нәрсә генә әйтәм, өлгергә кирәк хәзер бакчага килеп, карап, чөнки ревизия сырга кирәк. Чөнки кар күп булгач агачларын бутаклары сынды, аларны җайлап кына кисеп, аны майлап, садовый белән майларга кирәк. Әгәр дә тышканнар ашаган булса, аларында карарга кирәк, чөнки вегетация тиз башланып, соңга калсак, сока движение башланса, бу әйбер соңга калган була. Шуның өчен без бит инде алма агачларны, башка төрле агачларны кисәбез яз көне. Аларны да вакыт менә хәзер ашыгып эшләргә кирәк, чөнки арттан безнең җылы куып килә. Безгә өлгергә кирәк. Менә шунысы. Шуны әйтергә кирәк. Инде нинди культуралар буенча әйтергә кирәк шуны. Без бит күзеннән чәчеп калган безнең уҗым культуралары бар. Алар менә аларны карарга кирәк, ревизияларга кирәк, нишләтергә, срочный образом әйтәм бит, тукландыруны. Игътибар булырга тиеш, бөтен әйбергә дә. Игътибар, чөнки язның бер көне үзегез беләсез, ел бер ризык ашата торган кеше журналист Эльвирдан сорыйга әле бакчачыларга тагын нинди киңәшләр бирәсез, бирә идегез һәм гомумән бирергә кирәк. Хәзерге вакытта авылда тормыш гөрли инде, кайный. Кемдер тәгәрмәч алыштыра, кемдер бакчада мәш килә. Карлар эшенап тәреп бетте, һәм күп кеше парникларны чистарта бит инде, юалар. Менә безнең якларда, Яшелүзән районында инде ул Акъегет авылында шундый сакланып калган бер элекке традиция бар. Бездә бозга кар салалар. Бозга? Әйе, бозга кар салалар. Ул нигә кирәк бу? Естественный холодильник. Әйе, шуның өчен әзрәк суытып торсын өчен дип, менә шулай итеп салны. Электән килгән әби бабайлардан калган гадәт инде ул. Күп кеше аны онытты да инде салмыйлар да. Без үзебез менә сала торган идек инде. Быел кайтып салырга дип кар калса, без кайтканчы салырга уйлап торабыз инде. Анарысын бит инде менә күп кеше шул алма агачларны куяннар кимерде дип зарланды инде. Быел төлкеләр дә күп чыкты дип зарландылар бит инде. Быел куян бик. Әйе, ул шул карның күп булуы белән бәйле булган дип аңлаталар инде. Аны үзләренә азык таба алмыйча. Куян быел неимоверно күп. Бик шукмы быел? Аннан соң алар күп быел бит 2 ел бит инде бирмәделәр рөхсәт атарга аларга. Запрет кергән бит куян атарга. Куян үрчиделәр алар. Бүгенге көндә менә миндә хәзер бакчашы. Шуңа күрә минем 2 алма агачын кимерделәр. Кайраңа жуан ботаклы. Аннан соң инде чияне инде аны инде аны инде ваклап ашадылар буган инде алар анда. Нине дә крыжовник кахалык ашаганнар. Крыжовник инде әйтик шәнешкеле бит инде. Шунда менә шуны хәлтән итеп ашаганнар алар аны. Карлаган тимәгәндә карлаган тәм бик тәм түгелдер. Ансы шамаган, чорны куып караганнар, ансына кимереп караганнар. Ну, алмагачны инде кайызлаганнар по полный, әйтергә кирәк, бер 30 см биеклекне бергәннәр. Чөнки кар күп булды. Биек булды. Кыймалардан тигез булды. Куяннар рәхәтләнеп кирделәр, чыктылар, аларга сабан туй булды инде. Димәк, аучылар да кирә икән бит. Шуны сездән ишетеп, шуны да сиреп китим әле. Быел безнең туганнарыбызның үзләренең йорты белән яшиләр алар, безнең Казан тирәсендә инде. Менә сез әйткәнчә, кар кертләре бит инде бик бик булды. Кыймагында күренмәде, какой кыймагында түбәгә кадәр бит инде. Кертлекләр, кыргый кертлекләр мунча түбәсенә менеп, шунда кунаклап, нидән шуып төшәләр. Үзенә бер шундый уен табып, шундый кызык булды, ул аны видеога да төшерделәр инде. Шул менә кар күп булуына алар уже менә шулай изләнеп китеп, керәләр менә кешеләрне йортлар тирәсендә дә, юл тирәсендә дә бик кызык булды. Әйтәм, быел шундый кызыклы әйберләр күзәттек. 1 минут вакыт калып бара безнең эфир вакыты. Илшат әфәнде, сорау, янгын куркынычсызлыгы буенча нәрсәне истә тотырга кирәк гади гражданга? Киңәш. Гади гражданга иң беренчедән йорт тирәсендәге һәм куралтык тирәсендәге булган хәзерге чыккан кыры ширемнәрне җыярга һәм аларны капчыкларга тутырып, бүгенге көндә жандарга түгел, аларны көтеп торырга зирәк. Шушы вакытлар узып киткәннән соң я мусорка илтеп куярга, янтәргә бүгенге көндә безгә мусорда җыялар. Аннан соң булган шушы кыры ботакларын чабарга. Чөнки якын чыга, ут чыкка, җил чыга, җил чыктымы җил күтәрә дә китә.
Инде булды безнең андый фаҗигаләр. Күреп торасыз, бүтән елларда информация иткә аласыз. Бүтән әнә теге Сибир якларында булды шундый вакыйгалар. Басулар белән жана башладылар. Аннан соң инде игътибар итәргә кирәк, әйтик, эшмәкәр җегетләр, кемнең тракторлары бар, техниклары бар, хотя бы апашка ясарга, чтобы авыл хуҗалыгына, хуҗалык тирәсенә үзеңнең строенияләр янына шушы яңганы ут килеп җитмәсен өчен. Тамашачыларыбыз кулак салганнардыр дип ышанасыбыз килә. Шушында саубуллашабыз, тагы бер кат якынлашып килүче гаетләр белән, Рамазан тәмамлануы белән рәхмәт барыгызга да. Амин.